Кешке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал қайырлы кеш, қазір болашақ темалар турында. Әлмәтте яшке армылық бала 9-ші қаттан йығылып түшіп өлген. Ой, қызғанышымды мен башыма сыймады енді. Бұл хал не себепті келіп шыққан? Толырақ Филюза Хамидуллин репортажында. Чистосу программасы Татарстан халқының үз-үзін яшелчәләр белән тәэмин итүе һәм дәүләт программаларын камилләштерү. Даже из тех 8 районов, которые здесь приглашены, очень большой разброс участий. Берегән не дәвал алмыйлар. Ауыл халқының эшчәнлегенә багышланган семинарда тагын нәрсәләр турында сөйләштеләр. Бу хакта Рания Абдрахманова. Қозан Кремлінде Чечня Республикасы мәдәниетіне бағышланған көргәзмә ашылды. Особую ценность имеет этнография 19 века. Көргәзмәдә нинди экспонатлар тәғзим ителгән һәм аларны қайшанға қадар көріп болашақ. Бұл хақта Илгиша Куров. Олар Бөйік Отан соғышы елларында фронтына иң керекле әйберлер белән тәэмин итә һәм үзлексез эшчәнлек алып бара. Бүген Казанда Татарстанның хезмәт батырлыгы предприятиесе дип аталган мактаулы исемгә лайык булган 14 оешманы бүләкләделәр. Әлеге исем Татарстан президенты тәкъдиме белән булдырылды һәм беренче тапкыр тапшырыла. Рөстәм Миңнеханов илебез тарихында катлаулы чорлар булды. Без һәр вакыт өндәүләренә лайыклы кабул иттек һәм куелган максатларга ирештек. Бөйік Отан соғышы елларында илебез җиңүенә безнең сәнәгать предприятиеләре хезмәткәрләре зур өлеш кертте. Хезмәт батырлыгы һәм фидакарлыгы традицияләре хәзердә, киләчәктә дә яш буынга тапшырылыр дип ышанам дип билгеләп үтте ул. Шулай ук предприятиеләрнең яңа шартларда үсешенә багышланган зур киңәшмәдә уздырды тулырак Родик Гыймаев. Бүйік Ватан соғышы чорындагы казанышлар бүген дә онытылмый. Татарстан президенты кулыннан 14 оешма вәкилләре тантаналы шартларда хезмәт батырлыгы предприятиесе дип аталган мактаулы исем бирле турындагы документны ала. Годы Великой Отечественной войны значительный вклад в победу страны внесли работники наших промышленных предприятий. Уверен, что традиции трудового героизма и самоотверженности живы и сейчас, и в дальнейшем будут переданы молодому поколению. Исемлекте бүгінгі шырашу узған дора заводыда бар. Рустам Миңнехановқа ондағы шартлар, яшлар білен шлеу ұсылларын көрсеттілер. Заман шашихазлар, хан виртуаль тренажерларда былтыр 2011 кіші білім алған. Сейчас проходит обучение бывшие студенты, недавно закончившие вуз. Все по специальности пороховой, 815 кафедра. Это инженерный институт, первый факультет. Соғыш жылларында завод катюшалар үшін снарядлар жетіштіре башлай. Зенит, гаубица һәм диңгіз артиллериясына зарядлар да шунда ясалған. 4 елда завод 100 мін тонна артық дора жетіштіре. Софқа хотын қызлар һәм балалар босқан, шынки 2000-нен артық ішші 40-шы йылларда фронтқа кете. Как ауылдан келген келеш, кірдік мұнда, ішімнан шықтылар да енді пенсияға, все. Ауыр ішілер, стадалерді, тұрша-тұрша ішілерлер. Қозанның электротехника заводы соғыш жылларында совет суднылары үшін жойланмалар, һәм душман авиациясына қоршы күрешу үшін махсус системалар жетіштірген. Предприятияны бізге 200-ді білгіші білен Ленинградтан көшірелер. Қозанда еңадан құрыға тұры келе. Республика халқында қотлаулы жойланмалар жиырға үйретелер. Один из таких ветеранов – это Хачизов, Набиулла. Шонды ветераннардың бірісі Нәбиуллаға Хафизов еді. Ол заводқа 14 яшында келген. Бізге сөйлейді, яш өсмірлер ол вақытта 3 әрісмен ішілеген. Өзләрі иге қойтырға тілемеген, сықтағына айықлағанлар бұ ғадәти хәл саналған. Бүгінде төп мақсат предприятияларының тұтырықлы ішілеуін хәм өсішін тәмін ету деді Татарстан президенті республика сәнәғатын өстіруге бағышланған кеңешмеді. Хәзір енді мұңаршы көрілмеген санкция хәм иқтисади босым шартларында нәтижелі етіп ішілерге тұры келе. Федераль хәм республика дәрежесінде бұлдырылған барлық ердәм шаралары алыштырғысыз. Активно используют меры поддержки как отраслевые, так и по линии занятости. Это и переобучение, временное трудоустройство для сотрудников. Бүгінгі Татарстанның 15 сәнәғәт предприятиесіне әйләнештегі ақшаларына тулландыруға ташламалы кредитлар алуға ғариза берген. Президент хезмәт коллективларын, бигрәк тә квалификацияле белгечләрне саклап калуны үстенлекле юнәлеш дип атады. Сейчас завершается проработка комплексной программы научно-технологического развития республики. В рамках федеральных конкурсов ведется активная работа по созданию передовых инженерных школ, университетских стартапов, кампусов вузов. Предприятиям республики необходимо принять активное участие в этих работах, чтобы ваши интересы были максимально учтены. Елебізде бұлдырылған мұндай мүмкінліклер ұйышмалар жетекшілігінің де жауаплығын арттыра. Спрос будет в два раза выше, мы живем принципиально другие времена,
ценности бюджетных ресурсов тоже серьезным образом растут. Рустам Минниханов сүзләренчә, Евразиясының башка төбәкләре һәм илләре Беларусия, Казахстан, Узбекистан белән багланышларын үстерергә кирәк. Кооперация юнәлешендә төбәкара һәм халыкара хезмәттәшлекне җайга салу мөһим, диде ул. Моннан тыш, Татарстан президенты предприятиеларда мәгълүмати куркынычсызлыкка карата таләпләрне катгыйландырырга, терроризмга каршы куркынычсызлык чараларын катгый үтәргә кушты. Вопросы безопасности. Глава государства определил, значит, принял решение по ужесточению требований к информационной безопасности. Рустам Минниханов импорт алыштыру һәм кооперация мәсьәләләренә аерым игътибар бирде. Бу чит ил комплект өлешләрен үзебезнекләргә алыштыруга гына түгел, ә предприятиеларына яңа кирәкле продукция белән тәэмин итүгә дә кагыла. Радий Гыймаев, Яңа ғасыр каналы. Бүген Қазанда танылған жетекші Борис Тихомиров естелігіне мақсус ілме тоқта орнаштырдылар. Тонтаналы шарада президент Рустам Минниханов қатнашты. Хәтер тоқтасы ол 50 ел ішілеген ұйышма Гипро-Нии авиапром бинасына ілінді. Әлігі Фәнни институт аэропортлар үшін проектлар ұясы Иннополис шәһәріндегі биналарына проектлай. Шылай оқ, 2013 елда Қазанда озған универсиада үшін түзілген спорт сарайлары да оларның ижат жимышы болан. Борис Тихомиров біздің арабыздан 2 ел ілік 74 яшында кетіп барды. Аның бүйік ішләрі турында Олия Хайрединова. Бүгін Қазанның Гипро-Нии авиапром предприятиесі янына халық ертеден үк ағыла. Борис Тихомировны иске алырға республика жетекшілігі, дуслары, хызметташлары, сенағат ветеранлары келді. Борис Иванович 50 ел ғымырын бағышлаған институт хәзір оның есімін ерте. Бүгін хәтер тоқтасыда қойылды. Ол гіл өз ішіне туғыры қолды дей оның хақында президент Рустам Минниханов. Патриотом своего предприятия, патриотом республики, патриотом страны. Таких людей не так много. Это вот он был неким примером. Его дело живет. Я очень благодарен, что вот руководство института вышло с инициативой. Вот эта мемориальная доска, она будет всегда говорить о том, что этот человек всегда вместе с нами. Тонтаналы шарада федераль сенагат министрлыгы жетекшілігі де қатнашты. Пока память существует. Инженерлар мәктәбе, оңа негіз салушыларына ұнытмасақ, демек авиатүзіліш сенагатының да келешегі бар деген сөз. Борис Тихомиров бізге бик зур мирас қалдырған кіші. Біз оны соқларға үстіріге тиеш. Мы должны проносить через себя каждый день. На территории Татарстана, в Казани, невозможно было быть другим. Кындыр двигатель, самолет Лартези, Борис Тихомиров и сошел двигатель, самолет заводларын проект лоуши. Козгаптау 1970 елда шли башлы. Иң күлемле проектлары орасында Қазан һәм Бегеш аэропортларын түзекләндіру, Иннополис, Олабуға инфраструктурасын булдыру. Институт хизмәткәрләре Қазанда узған универсиада биналарын проектлы, Мәскәүнең Лужники стадионына заманча түскірте. Бу иң үлкен, иң дәрәҗәле институтларның берсе. Без бүген дә үзебезнең зур инвестицияле проектларны аның белән бәйлибез. Әлбәттә, бу Борис Тихомиров керткән көч, хезмәт нәтиҗәсе. Тихомировларның үз балалары булмый. Бар мәхәббәтен Борис Иванович Гипро-Нии авиапром хезмәткәрләренең ул кызларына биргән. Интернат балалар йортындагы сабыйларны да игътибарсыз калдырмый ул. Җыр телле, нечкә күңелле Борис Тихомиров шигырьләр, яңа ел кичәләренә сценарийлар да язган. Наши все дети Безнең барыбызның да балаларын ул үзенең балалары кебек яратты. Алар да аны якын күреп, Бори бабай дип дәшәләр иде. Менә шундый уртак мәхәббәт булды алар арасында. Такой он был у нас хороший. Бик кешелекле кеше иде. Шул ук вакытта и сырый да беләдер иде. Үз өчен яшәгән кеше булмады. Ул һаман шул институт өчен яшәде. Аның менә дөресен әйткәндә, шул үзенең коллективы инде менә бу институт. Монда ул инде көн буе, көннәр буе, еллар буе монда институттан килеп, менә шул вакытта көтен көннәргә хәтле монда булды инде. Борис Тихомировны сәнәгат генералы дип йөрткәннәр. Күп санлы дәүләт бүләкләре арасында ТСССРның атказанган машина төзүчесе, Казанның мактаулы гражданины, республика алдында казанышлары өчен орден да бар. Алия Хайрдинова, Гадел Мендубаев, Яңа ғасыр каналы.
Тикшерушилер, әлмәтті келіп шыққан фажиға сәбәпләрін ашықлайманда 9-ші қатты резесінден еш ярымлық бала еғіліп түшіп үлі. Ол вақытта фатирда тағынны балалар болу ашықланы, әтенелері үйді болмаған. Татарстанлар мұны башқа сыймасы қәлді фажиға неші келіп шыққан сон. Бүгін бірінші сәбәпләріне жеткірділер балаларының әнесі қойда болған. Сабилар қазір қоя орнаштырылған. Прокуратура нәрсені тикшіре. Бұл хақта толырақ Филиза Хамидуллина. Ринат Галиев урамындағы көп қатлы үйірт бұм. Кәусерия Мәулетбаева фажиға болған фатир көршісіндегін әйеші. 9-ші қаттан ешкі арымлық баланың келіп түшуін ешіткәш башта ұшанмадым дей. Ғойлы береге бір ой әлік кіне көшіне олар фатир арендылап тұрған. Ой қызған ішінде бұл башыма сыймады енді. Жерде жатқан баланы ұзып барушылар көріп алам, ашығы жердем қызметін шақырталар. Құтқарушылар келгеш фатирда тағын 4-6 ешлік 2 бала бардығы ашықлана. Олар ашық терезе янында бір үзлеріңіне басып тұрған, үйде бір кімді болмайды көршілері. Терезеден қорап тұрды, құтқарушылар басқыштан мініп оларыны түшірді. Анан көршілер ұзақ қына әтиенелерін ізледі. Бізге де кірділер, кім балалары екен деп сұрадылар. Фатирларына арендаға берелер. Кімнер екенін біліп бітіріп те болмай. Сұңырақ бауаларының ата-аналары үйге қойтам. Құқық сақлаушылар сөздерін шағойла көптен түгілгіне Өзбекстаннан көшініп келген. Миграция қызметінде тірк әлмегенлер. Әнілері ішсіз соналса да не үшіндір ол күні бауаларын өзлеріңгіне қолдырған. Қазір текшіру комитеті соқсызлық арқасында өлімге кетіру мәддесі бойынша жинаяты шығашқан. Қазіргі уақытта фажиға келіп шығының бүтін себептерін ашықлау үшін түрлі яқлап іш алып барыла. Жинаят ішін текшіру дәвам етеді. Қазір балаларын ғойледен алғаннар, оларын социал приютқа орнаштырғаннар. Кеше бұл хәлдерден соң 4-6 ешлік балалар, балаларыны ЦРБ-ға орнаштырдық. Текшіру ішлері біткенше, сабылар бүгін Ақсубай балалар ертіна орнаштырға деген қорарға келдік. Балалар қазіргі вақытта шында. По данному факту следственными органами принято решение о возбуждении уголовного. Тикшеру органлары 109-ші мәддә бойынша җинаять эше ачты. Хәзер шәһәр прокуратурасы да тикшеру уздыра. Балык булмаганнарның хукуклары бузылмаганны, барлык органнарның эшен тикшерәчәкбез. Хәзер тикшерүчеләргә әлегә фаҗиганың бөтен эшкәлекләрен ачыкларга туры киләчәк. Ни өчен гаилә миграция хезмәтендә теркәлмәгән, алар тиешле документларын тапшырган булсалар, балаларына бакчада урын бирелер иде. Әгәр ата-аналарының гаебе расланса, аларга 2 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яны. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңага каналы. Татарстанда 2023 елда төзекләндіріләшәк пар һәм ишегаллары өчен тауыш беру дәвам итә. Өзегезгә ошаған майданны сайлап алу өчен дәүләт хезмәтләре порталына яки Татарстан хезмәтләре мобиль кушымтасына керергә мөмкин. Шулай ук город среда татар.ру сайтында да тауыш бирергә була. Волонтерлар шәһәр халкына тауыш беру тәртибен аңлата. Бүген алар Крылья Советов паркына чыктылар. Һәр шәһәр һәм районда бер генә төзекләндіріләшәк урынны сайлап була. Тауыш беру май ахырына кадәр дәвам итәчәк. Парыкларын яқшырту, субыйларын яқшырту, и үзләрі яшәген ишігаларын әйбәтләп яқшырту үшін тауыш берешеклер. Біз парыкларда жердік, Кремль яннарында болдық, кішілер бик тіләп біздің бірі аралашалар, тыңлылар. Балалар участығында әбейлерге, соғыш ветеранларына, ұлы кішілерге, короче, ұлы кішілерге утру урыны әзірлерген. И аны язып қойарайым, посиделки деп, и татарша кеш утру урыны деп. Бүгін әлмәтті шәһәр маршрутларына шығаша газелілеріне тәқдим еттілер. Оларының оңайлылығын ең біріншілерден болып район башлығы Тимур Нұғманов бейләді. Әлігі техника 22 пассажирға есепленген, инвалидлар үшін ойрым урыннар да бар. Дизель яғылығында үшілі, кішкіне автобустар өзібізнің елді жетіштірілі, оларына Түбен Новгородтан қойтартқанлар. Демек, запас честер білен де проблема болмай ішек. Әлігі 8 газел қызмет көрсетешек, яқынар да тоғын 10-ау қойтартыла. Күзге 10 яңа троллейбус табылашек. Есігізге түшіребіз, әлмәтті шәһәр автобустары апрель башында ук рейсқа шықмай башлады. Апапат компаниясы зыянға ішлеуші маршрутларда қызмет көрсетуден баш тартты. 200 мың халқы болған шәһәрде бары тек троллейбустар ғана қалған еді. Яңа автобустар Урсалы һәм ДСРК микрорайондарына да йөрәчәк. Первый этап обновления общественного транспорта в городе. Бұл шәһәрдә жәмәғәт транспортын яңартуның бірінші өлеше. Ол үш этаптан тұрашақ. Техника республика бөліп берген ақшалар хисабына алынды. Біз жәмәғәт транспорты іші схемасын өзгертебіз. Хәзір пассажирлар тошу білен біргіне ойышма шығыленешек. Элек ике еді. Олар троллейбуста да автобуста да йүртешек. Моға қадар предприятиелер арасында пассажир үшін күреш барды. Хәзір хезмет көрсәту сыйфаты да яхшыры деп ойлайм. Это повлияет очень, мы уверены, позитивно на то, что на качество, в первую очередь, перевозки.
Жемағатчилик Татарстан депутатларынан шәһәр яны бистәләре һәм бакчачылык ширкәтләрендә кош-корт, мал-туар осрауны тыймауларын сорый, бакчачылар һәм шәһәр халкына тавық һәм кәҗә сарык үрчетергә рөхсәт булыр микән соң? Бу хакта Реальное время интернет газетасына укыласыз. Татарстан фермерларына дәүләт грантларыннан активрак файдаланырга кирәк. Яңа шартларда авыл хуҗалыгы үсеше турында бүген Буа районында фикер алыштылар. Монда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашында семинар җыелыш узды. Анда төбәкнең көнбатыш районнары Опас, Буа, Койбыш, Тәтеш, Чүпрәле, Югары Ослан, Кама Томагы, Яшел Үзән белгечләре катнашты. Тулырак Рәния Абдрахманова. Фәрит Мөхәммәтшинның Буага сәфәре шикәр заводы паркыннан башланды. Монда агачлар утырттылар. Хәтер бакчасы акциясе Бөек Ватан сугышыннан кайту насып булмаган якташлар истәлегенә багышлана. Парламент рәисе районның үзәк хастаханәсе белән дә таныштым. Капиталь цикләндерүдән соң монда гериатрия кабинеты ачылган. Анда өлкән яшьтәгеләрне дәвалау өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Например, бу безнең аппарат подвес специальный, мине җире алмый торган больниларга. Беренче адымнар шуның белән ясарга өйрәтәбез. Зур киңәшмәне башлаганчы районның фермерлары үз мәшгульләре янына бардылар. Фәрит Мөхәммәтшин һәрберсе белән шәхсән аралаша. Как с реализацией? Наил Гөлмендинов үзе үстергән суган һәм чебиләрен Буада да күрше районнарга да сата. 20 мең баш чеби үстерәм. Быел санкцияләргә бәйле рәвештә кыйынлыклар булган, тик район ярдәме белән хәл иткәннәр. Татарстанның бер тиз бирүсе белән сөйләшеп биреп, аннан йомыркаларны бәйле Татарстанның алдык йомыркаларны. Алдагы елларны мин һәр елны Мәскәүдән кайтадырым, анда безнең чешский, голландский төрле йомыркалар кайтадырым, но быел йомырканың бәясе былтыр біз алсақ 27 теңгеден, быйыл уже 62 теңгеге болды менде. Буа қолданушылар бірлігінің түп юнәлішлерінің бірсі ипи пішіру. Буа екмек заводы ұзон ғасырының ортасында барлыққа келген қазіргі уақытта 42 түрлі продукция тәқдим етілер. Соңғы уақытта міне шушындай ипилерге ихтияж артқан, оларына қабақ, күнжут, күнбағыш һәм жетін ырлықлары қошып ясыйлар. Киңәшмәнең Буада уздырылуы юктан түгел. Ел сайын районның икътисади күрсәткечләре яхшыра. Бүгенге семинарны үткәрү урыны итеп безнең район сайланган, мин моны зур дәрәҗә дип саныйм. Хәтта саны белән кими, яше белән олыгая, олы яшәүче халык. Ләкин менә шушындый оештыру сәләте белән матурна иттереп эшлибез. Былтыр Татарстанда 2 миллион тоннадан артык ашлык җыелды. Кырлык булуны исәпкә алып, бу уңыш технологияләр нәтиҗәсе ди Фәрит Мөхәммәтшин. Санкцияләргә карамастан, илдә азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсе югары дәрәҗәдә оештырылган. Ел саен кеше фермер хуҗалыкларына ярдәм итү өчен 2 миллиардтан артык сум акча бүлеп бирелә. Гомумән, агросәнәгать комплексына 13 миллиард сум ярдәм каралган. Әмма барлык районнарда булганны файдалана белми. Уважаемые фермеры, прошу вас активнее заявляться во всех действующих грантовых программах. Очень обидно, у меня есть справка, даже из тех 8 районов, которые здесь приглашены, очень большой разброс участий. Бергенне дәвал алмыйлар. Быел Камы Тамағы, Яшел Үзән, Тәтеш, Югары Ислан, Койбыш һәм Апас районнарында сыйырларның баш саны кимеген. Яшел Үзән белән Югары Ислан районнарында соңгы 2 елда бер мини фермада төзелмәгән. Апас, Югары Ислан, Чүпрәле, Яшел Үзән, Койбыш, Камы Тамағы, гомумән көнбатыш районнарының күбесендә авыл халкыннан җыела торган сөт бәясе республиканың уртача бәясеннән түбәнрәк. Чтобы повысить интерес содержания коров, важно. Халыкны сыер тотарга кызыктыру өчен продукцияны тапшыру бәясе дә әйбәт булырга тиеш. Шул очракта кеше хәтта субсидия көтеп тормаячак. Авыл хуҗалыгы товарларына ихтияҗ артканнан арта бара. Район башлыклары сөт бәясен 30 сумнан да кимерәк алмауны контрольдә тотарга тиеш. Моның өчен кооперативлар да ярдәм итә ала. Мин дә үземнең җомгаклау сүземдә мөрәҗәгать иттем. Кайткач районда менә шулай итеп без республикада җыйган кебек җыелышып, тагын бер кат сөйләшегез. Тагын нәрсә эшләргә була? Заманалар җиңел түгел. Тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә? Бу очрашуда хуҗалык җитәкчеләре уртак проблемаларны барлады. Әйтик, чебешләр өчен субсидияне кире кайтарырга, эшен башлаучы кооперативларга ярдәм итәргә, авыл хуҗалыгы җирләрен файдалану мөмкинлеген җиңеләйтергә тәкъдим итәләр. Бу районнан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда Чечен мәдәнияте көннәре бара, ул 13 майга кадәр дәвам итәчәк. Делегацияны җылы каршы алган һәм аларның сәфәрен оештыруга ярдәм иткән өчен Чечня башлыгы Рамзан Кадыров Рөстәм Миннехановка рәхмәт сүзләрен җиткерә. Бу хакта ул ВКонтактедагы сәхифәсендә язган. Безнең төбәкләренә дустанә генә түгел, эшлекле мөнәсәбәтләр дә якын әйтә. Әлеге дуслык җипләре көн саен ныгый. Без күп нәрсәгә сездән өйрәнәбез дип язган Рамзан Кадыров. Ул шулай ук республикалар арасында хезмәттәшлек алга таба да артачагына шигем юк. Моның өчен көчебездән килгәнне эшләячәкбез дип ассызыклаган.
Бүгін Кремльнің Эрмитаж Қозан өзегінде Чечня Республикасы музейі көргәзмәсі ашылды. Барлығы 100-ден артық экспонат, картиналары, киім үрнәкләрі, зәркәнішләнмәләрі, музыка ұйын құралары сауыл-соба. Әлігі өзіншелікле әйберлер Татарстан халқына бірінші тапқырғына тәғдім етілі. Көргәзмәге келушілеріне тағын нәрсәләр білен қызықсындырға ойлайлар. Бұл хақта Илгиз Шәкіров. Күргәзмә ашылышына килгән кунакларны Чечня Республикасы Дәүләт филармониясының балалар симфоник оркестры каршы ала. Алар рус һәм чечен композиторлары әсәрләрен укый. Ашылышка Татарстанның мәдәният министры Ирада Әйюпова белән Чечня Республикасы мәдәният министры Айшат Кадырова бергә килделәр. Мәдәният безнең милләтләребезгә алга бару өчен көч чыганагы булып тора. Сезнең белән уртак проектларыбыз алда дип ишанам. Әле февраль аенда гына Чечня музейында Казан Кремленең Коръанга багышланган күргәзмәсе эшләде. Бүген ачылган күргәзмә ике республика арасындагы дуслыкны тагын бер кат ныгыту диләр. Ике залга бүленгән күргәзмәдә 100-дән артык экспонат. Эшләрнең күпчелеге рәсем сәнгатенә карый, калганнары декоратив гамәли сәнгать үрнәкләре. Особую ценность имеет этнография. Күргәзмәдә айрым урынны 19-нчы гасырга караган этнографик истәлекләр алып тора. Ул чордагы предметлар бик аз сакланып калган. Күргәзмәгә килгән һәр кемгә чечен халкы тарихы кызык булыр дип өметләнәбез. Мы надеемся, что каждый посетитель выставки проникнется историей и культурой чеченского народа. Чечен халкының ират һәм хатын-кыз киемнәре үрнәкләре, зәркән эшләнмәләре, савыт-саба. Күргәзмәгә килүчеләр игътибарын чечен халкының юннан эшләнгән келәмнәре дә җәлеп итәчәк. Алар истанг дип атала, бизәкләренә яшерен мәгънә салынган диләр. Иратларны исә корал үрнәкләре һәм хәнҗәрләр аеруча кызыксындырачак. У каждого мастера были хәнҗәр ясаучы һәр станның үзенә генә хас бизәкләре булган. Ул аларның ничек ясалуын улына гына күрсәтеп калдырган. Хәнҗәрләр бик купшы итеп бизәлгән. Ул байлык билгесе булган. Участвовала вся семья. Это был такой семейный подряд. Чечен мәдәниятендә моннан 100 ел элек үк берничә төрле музыка уен кораллары булган. Күргәзмәдә алар менә шулай аерым тәкъдим ителгән. Мәсәлән, бу балалайка 20-нче гасыр башына караса, әлеге курайлар берничә ел элек кенә чыгарылган. 2024 елда Чечня Республикасы музейына 100 ел тулачак. Ул үз тарихында бик күп сынаулар күргән мәдәният оешмасы булып тора. 20-нче гасырның ахырларында 90% экземплярлар алар юл ителгән була һәм инде шушы музейны торгызып халык ярдәме белән әлеге музейны туплыйлар һәм инде әлеге музейда булган экспонатлар Эрмитаж Казан үзәгендә үз урынын алганнар. Чечен мәдәниятенә багышланган күргәзмә Эрмитаж Казан үзәгендә 13 июньгә кадәр эшләячәк. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанлар чечен мәдәнияте белән якыннан таныша. Бүген Казанның Галискар Камал театрында чечен халкының Бөек Ватан сугышы вакытындагы тормышы турында бүреләр спектаклен күрсәттеләр. Аны Грозный шәһәренең Михаил Лермонтов исемендәге Рус дәүләт драма театры башкала халкына тәкъдим итә. Үзәктә 1944 ел вакыйгалары, Сталин репрессияләре чоры, төп геройлар өч ирод, балаларын атып үтергәннән соң акылын җыйган ана һәм яшь кыз баланың чечен халкын, милләтен саклап калу өчен көрәшүе сурәтләнә. Алар таулар арасында кашып яши, ачлык, ялангачлык белән күзгә күз очраша, сугыш михнәтен татый. Чечен халкында халык язучысы таналган драматург Муса Әхмәдов артистлар уена аша әнә шул хис тойгыларны халыкка җиткерергә теләгән. Ты что собираешься делать? Принести снег. Скипятить воду. Нутро согреть. Бейк фонтанлары белән гаҗәпләндерүче цирк тамашасында аншлаг, Мәскәүдән килгән артистлар казанларына яңа программа белән таң калдыра, төрле фокуслар, могҗизалы күренешләр, алкышларны көтеп кенә торучы хайваннар, 27 метр биеклеккә кадәр күтәрелүче фонтаннар беркемне дә битараф калдырмый. Утлы сулы шоу тамашачының игътибарын беренче минутлардан ук җәлеп итә. Цирк гөмбәзе астында чыгыш ясаучы талантлы артистлар кунакларны шок каттыра. Кыюлык тегәрмәшендә курку белмәгән гимнастлар, шат йөзле клоуннар, эшләпәләрне ут итеп уйнаткан жонглер, тутыйкышлар, тынгысыз маймыллар беркемне дә битараф калдырмый. Һәрбер чыгышка үзенә күрә аерым мәгънә салынган. Уникальность этого шоу. Безнең цирк программасы чынлап та уникаль. Чыгышларның куелышы, аларның төрле утлар, фонтаннар белән бизәү һәркемне шок каттыра. Артистлар да үз эшләренең осталары. Сложный трюк это у нас. Без парлап эшлибез. Чыгыш уртасында мин ленталар белән бәйләнгән партнерымны тешләрем белән генә тотып, биеклеккә күтәрәм. Бу бик авыр трюк, күп көч һәм игътибар таләп итә. Кечкенә генә хата да номерны бозарга мөмкин.
Это труд, это каждый день репетиции. Бушығыш зур хызмет нәтижесі. Кінде күнігілер ясамасақ, болып та шықмас еді. Бір жеңілші харакат, хам қыз хауада ілініп қола. Цирк аренасында шын тылсымшы Анатолий Сокол. Икі ассистент отырған мешкені ол ұтлы қылышлар білен тише. 27 метр бейіклікке көтерілуші фонтаннар, буш тортмалардан, зур шарлардан келіп шыққан қызлар білен томаша шыны тоң қолдыра. Мы очень много экспериментировали и изобретали. Бұл проектіні болдырыр үшін біз бік көп кеш қойдық, түрлі тәжірибелер өткердік. Арена астында 50 тонна су, цирк гүмбәзі 8 тоннаға яқын жиһаз сыйдыра. Қозан циркында мұның қадар жөйленманы қолланушы болмаған. Аренада Анатолий Сокол ұлы Алексей білен үшілі ең құрқыныш номерін алар бірнеше ел үйренген. Темір шылбыр білен шылғанған артист бірнеше минутқа су астында қола, хам мұғжизалы рәуіште шылбырлардан озат етіліп қолқып шыға. Год мы сначала изготавливали сам этот трюк. Эти блин бу номерны 2 ел әзерләдек. Башта тортма сынышләттек, аннары трюкның үзен қабатладык. Озак итеп тын алмай торырга мине белгечләр иретте. Биек фонтаннар циркы Қозан тамашашысын күтіп қала. Мұғжизалы программаны бу елларда да қорай аласыз. Алия Хайрдинов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі шундай хабарлар еді. Біздің сюжетларына телеканалының ВКонтактедағы сахифасында һәм Телеграм каналында да қорай аласыз. Сау болыңыз. Свежие овощи, классические приправы и сыр для жарки. В этом секрет идеального пикника. Серновский халымис для гриля и мангала. Вкусные майские. Йос сәлемі! Назлы жырлардан, дәртлі бейулерден тізілген зур концерт. 17-ші май Шилебе, 18-ші май Екатеринбург, 19-ші май Түмен шәкерлерінде гастрольде Резида Шарафиева, Рүстем Закиров, Лейсен Махмутова, Рүстем Асаев, хэм Қозан бей ансамблі. Башлана 19 Квартиры почти в рассрочку. Переплата на весь период всего 91 тысяча рублей за 30 лет. Акбарс дом. Дом там, где мы. КТ легких. Низкодозовый протокол за 1900 рублей. Телефон в Казани 205-205-0. 205-205-0. Керим Тинчурин театрында «Кара Пулат» музыкаль спектакле. Илюся Хужина, Артур Исламов, Ильгиз Махаддинов һәм башка сәхнә йолдызлары. 18-е, 19-е, 20-е, 21-е, 22-е май көннәрендә рәхим итегез. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бүгелмә балазнакай әлмәттә омашынучан болытлы һава, яңгыр явачак, 10 градус җылым. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама яршалы, Алабугада сүрән көн температура 12 градус. Төньякта вактаныч агрыш Менделеевскида яңгырлы җылылык 13 градус. Төньяк-көнбатышта Орша Кукмара Болташта яум төшүмнәр 12 градус җылым. Көньяк көнбатышта Болгар бай Чүпрәлдә болытлы яңгыр явачак 15 градусқа кадәр җылым. Шестән Нурлы Томадышта алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр температура 13 градус. Алдагы көннәрдә явым төшүмнәр туктый. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмәт. Татарстан Республикасының техник инвентаризация бюросы акционерлік жәмғияты өзінің 95 еллығы оңайынан бик зур бүләк ойнату ойыштыра. Бұ елің 19-шы майына қадар БТИ қызметінден пайдаланған хәр кіші бүләк ойнатуда қатнаша ола. Умыртқа бұғынысы ауырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның ішы бұзыла, қуан әйләнішін ашырлана, ішкі органнар зыян күрә, әтті паралич табылырға мүмкін. Ауру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырға вақыт жетті. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бүсерләр ізсіз юғала. Хәрәкәт яхшыра, сузланулар кими. Доктор Ост умыртқа бағынасын дәвалау бойынша яхшы клиника.
Доктор Ост федераль шелтерінің медицину үзек сізге операциясыз хам ауыртусыз, ұмыртқа боғанасы хам бұнар білен болған проблемыны хәлі түді ердемеді. 12 ел дауамында Россияның 10 шәхәрінде клиника табиплары ердемінде 70 мүнгі яқын операциясының керегі қолмын. Мәркәзіміз Қозанда ұрыны білен қысқа вақытлы яңғыр яуашақ, температура күндіз 13-15 градус жылым, жилтің ек күн шығыштан ұрдаша тезліктен, атмосфера басымы түркіміш бағанасының 741 мм тәшкіл еті, қауының шағыштырмаш адымлылығы 79% жерінің магнит қыратыныш, қауатырыштырында әлігімінә шулар еді, исәнемен болығыз.